45 мың Россия туристы шет илләрдән кайта алмый. Кешеләр юлламалар өчен акчаларын кайтаруны таләп итә. Коронавирустан иң зур зыян күрүче юнәлешләрнең берсе туризм. Халыкка һәм туроператорларга ни эшләргә? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Ләкин туризмга кирип киткәнче, кичә Россия президенты Владимир Путин халыкка белгәнебезчә инде мөрәҗәгать белән чыккан иде. 28 марттан 5 апрельгә кадәр ял атнасы булачак. Һәм шул ук вакытта әлеге яңалык кайбер оешмаларга кагылмый. Мәсәлән, медицина учреждениеләре, даруханәләр, кибетләр, транспорт һәм хөкүмәт органнары эшләүләрен дәвам итәчәк. Һәр кешегә мөмкин булганча бу очракта президент киңәш итте вирустан сакланырга, төрле чаралар күрергә һәм без тамашачыларга да әлбәттә инде шундый мөрәҗәгать белән чыгабыз. Иртәгә, ягъни 27 марттан Россиядә шул ук исәптән барлык даими һәм чартер рейслар ябыла. Моңа инде иртәме соңмы без килергә тиеш булганбыздыр. Килешәсезме моның белән, Шамил әфәнде? Килешмичә булмый. Чөнки менә бүгенге көнгә дә Россиядә коронавирус белән чирләгән кешеләрнең күп өлеше менә шул чит илдән кайткан кешеләр бит безгә. Шуннан алып керәләр. Шул ук вакытта анда калган үзебезнең Россия гражданнарын ташларга да ничектер дөрес түгел алып кайтырга кирәк. Менә шушы чараларны күрергә кирәк бар. Соннар да бар, мәсәлән, әле күптән түгел 90 мың Россияле чыгалмаса, хәзер икеләтә кимегән дип әйтәләр алар. 45 мың Россияле бүгенге көндә чит илдә кайта алмый төрле сәбәпләр аркасында. Монда икегә бүләргә буладыр аларны. Кемнәрдер турфирмалар аша бара, кемнәрдер үзләре баралар. Искәндәр, ялгышмасам, син дә бу көннәргә юллама алган булгансың. Менә ничегрәк хәзер ситуация? Ситуация. Мин январдан бирле планлаштырган идем март ахырында барырга, ләкин март башында уйладык та бу Европада ситуацияны карагач, аннан соң бу коронавирус ситуациясын шуңа күрә без бармаска булдык. Рейсларын да соңыннан битерделәр, ләкин әлегә белен акчалар кайтып җитмәде. Отель эчендә акчалар кайтып җитмәде. Менә шуның бөтенесен көтәбез. Кайтып җитер микән? Нәрсә дип вәгъдә итәләр? Кемнәр шөгыльләнә моның белән? Мин авиакомпания үзе шөгыльләнә, авиакомпания, отель, турфирма аша бармагач, аның бөтенесе белән үзем шөгыльләнәм. Ләкин бөтен мөрәҗәгать иткән җирләрдә алар кайтарабыз диделәр. Поезд билетлары да алынган иде инде Европа эчендә, алар да кайтарабыз диделәр. Менә бүген килде Австрия шул тимер юлларынан хәбәр, карта акчаны күчердек дип, әле килмәде, менә көтәм акчаның килгән. Димәк, өметләр зурдандыр бу очракта, һәм безнең видеоязма бар, карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Без инде менә бүген китергә тиеш идек Дубайга, Берләшкән Гарәп Әмирлегенә. Ләкин соңгы вазгыятьтән чыгып, ул әлеге сәяхәт булмыйча калды. Һәм безгә киңәш иттеләр инде тур оператор үзе киңәш итте әлеге акчаны депозитта калдырырга. Чөнки монда аларның да гаебе юк. Бу үзенә күрә бер форс-мажор. Путевканы күчәргә киңәш иттеләр. Юлламаны дип әйтәбез инде октябрь ахырына. Монысы бер, икенчедән әле аларның конкрет даталары бар. Әгәр дә сиңа ошамый икән әле монда самолет бәясенә күрә синең юлламаң артырга да мөмкин, әгәр дә син алар тәкъдим иткән даталарда очып китмәсәң инде, бармасаң ял итәргә. Монысы ике, өченчедән, әгәр дә хәзер бөтен туристлар акчаларын аларга ашыкса диләр, менә бу тур операторлар алар банкротлыкка чыгачаклар. Банкротка чыгалар һәм бөтенләй акчагызны күрмәячәксез диләр. Шуңа күрә без инде акча кайтарту яклы булсак та башта беренчел дип әйтгәндә хәзер киләсенчә шул ярар акчаны депозитта калдырып, көзнең уртасында октябрьдә инде ял итәргә бару яклы. Шулай. Белгәнебезчә, монда инде димәк, каядыр барырга җыенучылар да зыян күрә, турфирмалар да зыян күрә, барысы да әлеге ситуациядә ничектер ярык тагарак астында калмый икән. Гүзәл, менә турфирмалар бу очракта нәрсә эшләргә тиеш? Турфирмалар без инде үзебезнең туристларны калдырмыйбыз. Әңгәмәдә һәрбер көн сайын алар белән.
Көн сайын яңалыкларны аларга әйтеп торабыз. Яңалыклар көн сайын яңаралар дип әйтим инде. Менә депозит буенча тагын нинди яңалык бар. Баштан әйткәннәрдәй, менә көзгә хәтлек дип инде хәзер менә күбенчә операторлар шул депозитны 2021 елның 31 декабрына хәтлек озайттылар. Чөнки кайчан менә бу ситуация коронавирус белән бетәр, без бит инде белмибез покага. Шуңа күрә вакыт күп бирделәр. Тагын бер уңай мизгел бунда бар. Мәсәлән, туристлар январда яки февральдә түләгәннәр иде бит инде. Шул түләгән курс буенча аларның яңа путевкаларына бәясе шундый ук була. Ансы аңлашыла. Ләкин монда бит Хәзер курс бик артты бит инде. Кешеләр борчыла башлады. Әгәр дә турфирмалар хәзер бөтенесе бит инде агыла хәзер кешеләрнең акча түләгән кешеләрнең ул акчалар, ул финанслар ялгышмасам алар инде тотыла башлагандыр. Менә бу шул отельләргә түләүгә, авиакомпанияларга дип әйтик һәм турфирмаларның мөмкинлеге юктыр бит инде бар кешегә дә акчаны кайтарга. Менә бу икътисади яктан ничек уйлыйсыз, Гөлзар әфәнде, хәзер тулаем ниндидер бер проблема, зур проблема килеп чыгармасмы? Әлбәттә, инде бу очракта проблема килеп турырга мөмкин. Ул бит инде ажиотаж дип әйтәбез. Менә турфирмаларга әгәр дә кешеләр инде туристлык хезмәте сатып алган кешеләр агыла башласа, үз вакытында без әйткәнек бит инде банкта акча бетергән мөмкин дип. Банк кризисы булырга мөмкин. Шундый ук вазгыять бу чакта да кабатланырга мөмкин. Чөнки туризм индустриясе белән 60тан артык икътисад тармаклары бәйләнгән. Менә бөтен дөнья икътисади форум президенты Булат Бахчи әйтүенчә, шушы зыянның күләме 2020 елда 1 триллионнан артып китәргә мөмкин. Чөнки туризм индустриясе бөтен дөнья масштабында дип әйтик, ул елына 1,7 триллион долларга кадәр керем кертә. Тавыш алырга мөмкинлек бирә. Әгәр дә инде аның белән бәйләнгән икътисад тармакларының менә 60тан тотып әйттек бит әле, бөтенесенә дә килгән зыянны фаразласак, ул 5 триллионнан артып китәргә мөмкин. Бу чиратта инде әлбәттә паникага бирергә кирәк түгел. Чөнки туристлык хезмәте күрсәтү ул шартнама нигезендә башкарыла. Ул шартнама инде төзелә 132 федераль закон нигезендә. Россия Федерациясендә туристлык нигезләре турында дигән закон бар безнең. Менә сез әйткән мөмкинчелек очрак, теге монда безнең Булат та әйтеп үтте бит инде. Башка срокка кичектереп торырга куштылар дип. Бу очракта банкротство да булмаска мөмкин. Тур фирмаларның, тур операторларның һәм акчада шунда сакланып торырга мөмкин. Бу әле ситуациянан чыгу юлларының берсе дә, чөнки хәзер мәсәлән аларның түләү мөмкинлеге юк икән, киләчәктә инде ничектер даими рәвештә бирергә мөмкинлек булыр. Гөлүсә, сез турфирмалар аша белгәнемчә мөрәҗәгать итәсез һәм турфирмалар аша чит илгә сәяхәт итәсез. Менә сезнең өчен әлеге ситуация ничегрәк әйләнде? Мин чыннан да турфирмалар аша сәяхәт итәргә яратам, чөнки ни өчендер мин аларга күбрәк ышанам. Үзем отель эзләп, билет алып йөргәнче бер кешегә барасың да, сөйләшәсең дә, шунда синең бөтен мәсьәләңне хәл итәләр. Бу ситуациядә мин нишләр идем? Менә мин үзем апрельдә Прагага очарга тиеш идем. Әмма ләкин инде тагын шушы сәбәпләр аркасында бу кичектерелде. Мин ышанып турфирма белән генә эшләп, депозитта акчамны калдырыр идем. Чөнки ул барыбер ышанычлырак. Ул кешеләр белән бит инде син ничә ел эшлисең, беренче килгән генә кешеләр түгел, шулай бит. Алар закон нигезендә эшлиләр. Мин шулай эшләр идем. Теге акчаны алу ягында түгел. Монда барыбер, әгәр дә без инде чит илгә бару гына карамасак, үзебезнең илдә дә хәзер күп кенә каршылыклар туа башлады. Мәсәлән, шул ук җылы якларга барыргамы, юкмы дип, Сочи, мәсәлән, шул ук Крымга бару мәсьәләсе буенча Зөлфия, сез ниндирәк очрак белән күрештегез һәм белгәнемчә сез дә әле кыенлыклар кичердегез әлеге афәт аркасында. Тормыш үзгәрә. Башта мәгълүмат көн сайын үзгәрә идеме, хәзер сәгате белән үзгәрә, минуты белән үзгәрә башлады. Без мәктәп балалары белән Петербургка халыкара театр фестиваленә барырга тиеш идек. Без көздән үк әзерләндек, репетициялар ясадык, спектакль куйдык. Менә март аеның 16-17 мартында очарга тиеш идек Петербургка. Шул ук көнне без репетиция ясап ятабыз, репетицияны бетә. Бер сәгатьтән мәгълүмат үзгәрә, бер кая да барырга ярамый. Балалар белән әлбәттә мәктәпләргә бөтенесенә шик куелды. Балаларга шуны әйттек, балаларның
Бөтен чемоданнар җыелган, әтиәниләр әзер, мин үзем әзер, Стресс, барыбыз да паника. кочаклашып еладык барыбыз да. Бер кая бер нишләтеп булмый, бер нишләмисең. Безгә билетларны барысын да кайтардылар, аңладылар. Шулай итеп, менә бездә бара алмыйча калдык. Билетларны кайтарсалар, күңелдә яман сулы калгандыр инде бу очракта. Оештыручылар, Петербургта оештыручылар октябрьдә да уздыралар шул фестивальне. Алар безгә нәкъ шулай итеп акчаны калдырырга тәкъдим иттеләр. Без хәзер әтиәниләр белән уйлашабыз. Монда бит әле ситуация ничек әйләнеп чыгар шу, аны да белеп булмый. Ләкин Шамил әфәнде, ничек уйлыйсыз? Без инде икътисади якны әзрәк ул юнәлешкә дә керә башлаган идек. Ниндирәк чыгу юллары бар моннан һәм нәрсәләр форазлап була? Фораз әлбәттә бу очракта бәлки дөрес тә түгелдер, ләкин сез ничегрәк күрәсез әлеге хәлне? Менә мин бүген дә кичәлегенә ике зур гына турфирма җитәкчеләре белән сөйләшеп алган идем. Ситуация ничегрәк сездә дип. Берсе күбрәк безнең эчке туризм белән шөгыльләнә. Аның ничек дип әйтим, кәефе яхшырак. Ул хәзер паника бирелмәгән, икенчесе күбрәк чит ил туризмы белән шөгыльләнә. Греция, Италия, Европа белән инде. Ул дөресен әйткәндә тулысынча паника бирелгән кеше. Безнең дә ишек төбендә халык җыелган, чират торалар, акчаны кайтарыгыз, тигеләй булай. Шуңа күрә нәрсә эшләргә дә белмибез. Инде үзебезнең зарплатларны Мәскәүдәге хуҗалар киләсе атнадан 50%-ка киметергә куштылар дип безнең эшчеләргә ди фирмадагы, филиалдагы инде. Шуңа күрә ситуация төрле җирдә төрлечә. Киләчәккә караганда акчаларны кайтарырга теләгән кешеләргә чынлап торып бүген көтеп торырга туры киләчәк. Инде күчермәй икән инде үзенең турын 1 елга, анда ярты елга алгаракмы, күчермәгән шаракта түземлек җыеп көтеп торырга кирәк, чөнки ул акчаларны менә чит илгә киткән акчаларны тиз генә кайтарып булмый аны. Койларга мөрәҗәгать итеп буламы? Без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңагастар телеканалында таянып тапшыру. Без бүген туризм өлкәсе һәм соңгы вазгыятьтә нәкъ коронавирус аркасында нәрсәләр булганы хакында сөйләшәбез. Монда МИД, ягъни Тышкы эшләр министрлыгы сайтында кемнәрдер чит илдә калган икән, чыга алмый, яисә туганнары монда белгән кешеләреме аерым махсус аларның сайтларында димәк мөрәҗәгать язып калдыра ала дигән. Һәм бөтен кешене дә күзәтеп бетереп булмый бит инде, ничегрәк кайтырга дип, аерым махсус рейслар бигрәк тә менә иртәгә ябылса, бу рейслар кире кайтару юнәлешендә генә эшли башлаячаклар. Туризм вәкилләре һәм турфирмалар бу очракта ниндирәк адымнарга бара һәм сез кемгә мөрәҗәгать итәсез шулай ук? Әлбәттә, без операторларга мөрәҗәгать итәбез, ләкин менә туристларның путевкалары оператордан алсаң, ул операторлар үзләре әйтим инде рейс куеп җыеп кайтаралар. Чөнки алар беләләр кайсы илдә ничә кеше барын, алар барысын да үзләре барлыклыйлар, исемлекләр аларның бар. Кем инде менә үзе мөстәкыйль туристлар дип әйтим инде, алар менә шул МИДка мөрәҗәгать итәргә тиешләр, анда бирәләр. Үзләре кая икәнен, ничә кеше, паспортны ниләрен бирәләр дә инде аларны МИД Россия инде кайтарачак. Чит илдә, мәсәлән, 1-2 кеше булса, алар ничек кайтарачаклар? Анда бит алар өчен аерым самолетлар. Аерым самолет булмый инде, әлбәттә, аларны поезд белән табалар инде. Аларны калдырмаслар. Һәм монда әле тагын да масштаблырак проблемалар туарга мөмкин, чөнки әле кемнәрнедер кире кайтара акчалары да булмаска, менә бу очракта финанс чыгымнарны ничек уйлыйсыз, Гөлзәр әфәнде, кем үз өстенә алырга тиеш? Анда бит әле билетлар да бик очсыз түгел. Әлбәттә, инде бу әгәр дә әйтеп үтелгәнчә тур операторлар аркылы сатылган билетлар булса, бу эш туристларны кире кайтару тур операторлар белән бергәләшеп башкарылырга тиеш. Инде мөстәкыйль рәвештә сәяхәт иткән гражданнар, Россия гражданнары, менә безнең бит тышкы эшләр буенча министрлык әйтте, вакытта куйды, бит шул вакыт эчендә үзләре мөрәҗәгать итмәгән булсалар кайтару турында яки ярдәм сорап илчелеккә шул илләрдәге ансы инде аларның үз проблемалары булып кала, чөнки алар үзләренең сәламәтлекләренә яки үзләренең кире кайту мәсьәләсенә ничек дип әйтим, игътибарсыз караган дигән сүз. Акча мәсьәләсенә тагын әйләнеп кайтыйк. Әгәр дә менә бөтенесе хәзер бер юлы безгә акчаны кайтарыгыз дип таләп итә башласалар, монда нәрсә булачак?
Бу очракта бу тур операторларының төбәкләрдә эшләүче тур операторларының күбесенең ябылуына, банкротлыкка чыгуына китергә мөмкин бер сәбәп була инде, әйбит. Шул вакытта мин әйтеп үтер идем, тур операторларының күбесе безнең Россия Федерациясында 209 федераль закон бар. Ул Россия Федерациясында кече һәм уртача эшмәкәрлекне җәелдерү дип атала. Шул закон нигезендә алар күбесе урта һәм кече эшмәкәрлеккә туры киләләр. Менә Путин Владимир Владимирович әйтте бит әле үзенең кичәге чыгышында. Аларның хезмәт фондыннан 30%тан инде пенсионный һәм башка фондларга күчермәләрен 15%-га калдырырга дип. Бу очракта менә хезмәт хакын саклап калып тагын, әйбит, бу шулай бер этәргеч булыр дип уйлыйм. Бер ярдәм була дип. Чөнки критерийлар буенча алар барысы да менә шул урта һәм кече эшмәкәрлеккә критерийларга туры киләләр. Безнең тагын бер видео язма бар. Карап алабыз, аннары дәвам иттерербез. Biz гаиләбез белән инде бер атна артык өйдә утырабыз карантинда. Чөнки бу безнең гражданский долг дип уйлыйм. 2 ай элек без ял өчен акчабызны биреп куйган идек. Планда шундый ял иде, яхта өчен аренда эшләдек, яхта өчен акча бирдек инде. Приватный отдых, бер 10-15 кеше диңгез буйлап, Италия буйлап, Сан-Ремога хәтле һәрбер шәһәргә кереп чыгып, Италиянең культурасы белән танышып, аларга планлаштырган идек. Һәм инде кызганычка каршы бүгенге көндә бу мөмкин әйбер түгел. Минем өчен иң мөһим ул саулык, шуңа күрә әлбәттә инде дөньялар тынычлангач, исән сау, имин булсак, барып кайтырбыз дип уйлыйм. Шуңа күрә без перенос ясарга уйладык. Инде акчасын, аренда өчен акчасын кайтарып булмый дип әйттеләр. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, исән сау булыйк. Һәм инде әлбәттә сәяхәтләребез әле безнең ала бирсә алда. Һәм бу очракта әле беренче чиратта паникага да бирелмәскә кирәктер, чөнки кайберләре паникада инде төрле җиргә шалтырата башлый, кайнар линияларга ничек кайтарып була, тиз-тиз генә менә шул ук инде турфирмаларын да штурмыйлардыр. Бу Акчаны тулысынча барып кайтарып бетереп булмаячак. Ниндидер югалту була инде, кемнеңдер 5%, кемнеңдер 50%-га кадәр. Менә хәзер әгәр дә Шунда әйтеп үтәм әле, әйбит, менә шул туризм эшчәнлеге турында федераль законның 14-нче маддәсе буенча, әгәр дә инде син сәяхәтнамәне алган икән, шул Иран республикасына, Корея республикасына, Кытай халык республикасына, Италиягә, Испаниягә, менә кайсы илләргә чыгу тыелган булган, яки тур операторларга бит инде кисәтелгән иде бер ай ялгышмасам алдан бу илләргә шикләү турында сәяхәтнамәләр сатуны шикләү турында. Әгәр шуңа карамыйча шул илләргә чыгып киткәннәр икән, бу очракта менә сез әйткәнчә бөтен акчаны яки чыгып китергә җыенганнар икән, бу чакта дөресәк булыр, әйбит. Бөтен акчаны кайтарып булмый. Бу чакта тур операторлар үзләренең чыгымдан санарга тиешләр һәм раслап шул чыгымдан тотып калырга хокуклы. Әгәр дә инде шул илләргә сатып алынган булганнар икән, сәяхәтнамәләрне шул турдан яки сәяхәтнамәдән баш тарткан очракта, бу очракта тур операторлар тулысынча кайтарып бирергә тиешләр акчалар. Сездә андый хәлләр булдымы, Гүзәл? Ниндирәк очраклар белән чаршыга туры килде? Бездә андый хәлләр булды инде, әлбәттә, безнең Европага да туристлар бар, мартта чаршылар, апрельдә дагы. Әлегә безгә Италия буенча менә шулай депозитный ваучер безгә мөмкинлек бирделәр. Аны кайберләрне октябрьгә авиакомпания тоже рөхсәт бирде. Билетларын октябрьгә, ноябрьгә күчердек. Ул чакта алар бернинди акча түләмәделәр. Аларның бер нәрсә булмады, шулай нинди түләнгән шуның очракта. Әгәр дә менә ситуацияны алдан белсәгез, Искәндәр, сез мәсәлән, шул турфирмалар аша барыр идегезме? Һәм ничегрәк үзегезне тотар идегез? Алдан әгәр дә инде ниндидер шундый хәлләр булса. Алдан белгән булсам, минемчә, әгәр дә мөстәкыйль барсаң, бу җиңелрәк булыр иде. Чөнки әйткәнчә менә турфирмалар ваучерга кайтаралар. Мәсәлән, авиакомпания турыдан алсаң, алай җиңелрәк үзеңә акчаны кайтартуы. Ләкин мин белмим, хәзер әйтеп булмый бит. Ул элеккедән шулай иде. Хәзер нинди ситуация була? Бүтән авиакомпанияларда акчаны кайтармыйлар. Кайберләре шулай ук депозитка салалар. Монда төрле очраклар бар, Төрле очраклар бар. Безнең Прагадан рейсның акчасын кайтардылар.
мөрәҗәгать иткәннән соң. Менә Тулайым кайтардылар. Тулайым кайтардылар. Будапештка аны башта шул авиакомпанияның үзенең депозитына салдылар акчаны. Һәм аннан соң мин тагын мөрәҗәгать иткәч, кичә генә мөрәҗәгать иткәнем, уже шул аларның үзенең депозиттан минем карточка күчерәбез диделәр 2 ат Әле машинада. кайтарып булмый торган билетларны да бу очракта кемнәрдер кайтара ала, кемнәрдер бөтенләй әле бер генә тиендә кайтара алмады. Менә ничегрәк чыгуларны эзләргә икән һәм кемгә ышанырга бу очракта? Ничек уйлыйсыз, Гөлсә ханым? Чыгу юлларын ничек эзләргә? Һаман да инде менә әгәр дә син туроператор аша барасың икән, әлбәттә мин шулай барсам, мин үземнең туроператорыма мөрәҗәгать итәм. Алар әйтәчәк, аларның гаебе түгел бу очракта. Монда бит төрлечә фаразларга мөмкин, форс-мажор дип әйтергә мөмкин. Алар бу ситуациядә шулай курбаннар. Монда аларга гына гаепне калдыру дөрес түгелдер. Әлбәттә, монда бит әле кешелеклелек мөнәсәбәтләре дигән әйберләрне саклап калырга кирәк, шулай бит. Теге, әгәр инде бик кайтарам дип торсам, бәлки кирәкле инстанцияләргә барырга кирәктер. Әмма дә ләкин иң мөһиме саулык, сәламәтлек дип әйтәм. Менә алсы да шулай дип әйтә, шулай бит. Исән сау булыйк. Акчаны Әле һәм менә бу ситуациядә әле тагын бер интернеттан да караган инде кемнәрдер гаиләләре белән әле ябылганчы, ялгышмасам 17 марттамы Дубайга чыгып китәргә тиеш булганнар һәм соңгы моментка кадәр чыгып китәргә әзерләнгәннәр, ситуацияны белми торып. Менә бу кешеләргә нәрсә киңәш итәргә икән, иртәгә нәрсә буласын белмичә, акчаны югалтмас өчен һәм шул ук юлламалар югалмасын өчен. Зөфәнче уйлыйсыз, кешенең нәрсәсе бу? Китә алмаганнар инде, ләкин теләкләре зур булган. Үзләре теләкләре зур булган. Менә ул кешеләр безнең илдә төрле кешеләр бар. Ситуация бик җитди. Мин дә башта җиңел генә карый идем, ничектер позитив күзлектән име. Менә хәзер Италиядән хатлар килә, танышлар яши чит илдә име. Аларның куркыныч хатларын укыгач та мин позитив эштәге еңелдернем, баганам хыйшая башлады. Шуңа күрә мин бу мәсьәләгә бик җитди карый башладым. Гаиләдә дә, монда менә бу тапшыруга килгәндә дә мин уйланыбрак килдем. Метрода килдем, утырып метрода кешеләр бер-берсеннән бик еракта торалар. Кеше күп түгел. Утырганда да бик ерак-ара калдырып утыралар. Кешенең психологиясына, психикасына бу бәрә торган әйбер. Бәлки хәерлегә булсын. Без бүген сөйләшә торган туризм юнәлеше киләчәктә бөтенләй башка тормыш белән яши башламас микән? Гөлзәрә, ничек уйлыйсыз? Бу ситуация тулаем үзгәртмәс микән туризмны? Бу әлбәттә инде һәрбер әйбернең башы ахыр була дип әйттеләр бит инде. Без уйлыйбыз инде безгә теге артык зыян салмыйчана үтеп китсен иде дип, китәр иде дип дигән фараз үзәйт. Бу үзебездән тора, үзебезнең аңнан, үзебезнең тотыштан тора дип әйтгән дә бит. Әйткән нәрсәләрне үтәргә кирәк вакытында, шулай ук паника бирмәскә кирәк. Аннан соң туризм ул бөтен ил буенча сәяхәт итү, бөтен дөнья буенча һәр илләрне күреп кайту, ул кеше гомерендә, үз гомерендә шундый иң зур хыялларның берседер. Мин уйламыйм, шушы пандемия аркасында, коронавирус аркасында туризм эшчәнлеге тукталар дип. Ул бер вакытка тукталып торыр, но шул вакытны паника бирелмичә генә, менә әйткәнчә, депозитка калдырып акчаларны, чөнки ул туризм фирмалар эшләячәк киләчәктә дәгән. Аннан соң билгеле бер вакытта шигреп торырга мөмкин була. Шул вакытта страховка дигән нәрсә дә бар бит, иминиятләштерү дигән әйбер дә бар. Мин уйлыйм, киләчәктә туризм ул җәеләчәк, алга китәчәк. Иң мөһиме ул куркынычсыз булсын иде. Бу һәрберебездән тора. Шамил ханым, килешмисез ахыры һәм бу чиракта менә ничә килешеп алмыйм. Мин үзем экономист буларак генә пессимист санарга яратам. Башын ахырын дигәндәй. Менә бу пандемияның нинди нәрсәгә китереп җиткерәсен бөтен кеше күз алла бетерә алмый бит. Менә минемчә ничек? Бүген көндә туризм туктады. Безнең отельләр бар. Ул отельләрдә хәзер кеше юк. Алар банкротлашаклар барысы да. Шул вакытта бүген көндә инде Россиянеке генә алып карасак та, частный авиакомпанияларның күбесе банкротлыкның кырыенда басып торалар. Бүген көндә ул бит әле пандемия дәвам итә. Авиакомпанияның күбесе үләчәк, шулай итеп. Шуңа карап башка тармакларда бар. Шуның белән бәйләнгән һәм тиз генә арада туризмның яңарып, үсеп китүенә минем ышанычым юк. Һәм безнең Кызыл Ут яңды, монда хәзер позитив вариантны тыңлап алабыз. Мин дә шулай икътисадчы буларак әйтим әле, бит. Ул кризисларны без күп күрдек инде. Безнең хәтерләсәгез, кризис булган очракта менә үз мәшгульлекне тәкъдим иттек, бит. Аннан соң җәмәгать эшләренә тарту юлларында таптык. Шуңа күрә һәрбер кризис ул яңа үсешкә мөмкинчелек бирә.
Бер авиакомпаниялар банкротлыкка төшерләр, икенче авиакомпаниялар барлыкка килә. Һәм әгәр Дөньяда нәтиҗә ясап бушап әйтсәк, булмый бер җирдәге. ничек уйлыйсыз, менә бу ситуациядә бик зур югалтулар чыгармауда нәрсә таяныктасы барга тиеш? Әлбәттә инде әз генә тынычланып, әз генә көтәргә дип уйлыйм. Вот, шулай инде. Беренчедән бу пандемия, бу эпидемия, бу бит инде күргән хәл түгел, Рәсәйдә генә түгел, бөтен дөньяда дагы. Ул безнең өчен бөтен туризм өчен дәген, бүтән эшләр өчен дәген, бу бик зур опыт дип әйтергә була. Дөрестән дә туризмның бер мизгелдә тукталып калуына беркем дә әзер булмагандыр. Иң мөһиме, чит илдәгеләр исән-сау әйләнеп кайтсын, юллама алучылар һәм турфирмалар зур финанс кыенлыклар кичермәсен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.